Yurtni kirpişlerden tüzülgen kibik, bizning tenimiz de gözeneklerden tüzülgen. Барлык тере организмнар безнең шушы планетада әйләндереп калган үсемлекләр, хайваннар да күзәнәкләрдән тора. Все, от невидимых нашему глазу ничтожных частиц до самых дальних галактик, представляет собой уникальное произведение, где каждое творение — это отдельная, объемная глава. Әгәр дә без күзәнәкләрне интеллектка ия түгел һәм бөтенләй оралаша белми дип әйтәбез икән, әмма алар үз функцияләрен буыннан-буынга үтәүдән туктамыйлар ди. Аларны бу функцияләр һәм кирәкле мәгълүмат белән кем тәэмин иткән икән соң? Моны җансыз һәм абстракт табигать ясый алыр идеме? Әллә бу шыраклылыкмы? Шулай да акыл тавышына кулак салырга һәм тере кирпечләрдән җыелган кешене яралткан Аллаһы Тәгаләнең кудрәт вә зирәклеген танырга кирәк. Так же, как у каждого произведения есть свой автор, а у каждого дома свой архитектор, у любого творения есть Создатель. Достаточно лишь взглянуть на книгу Вселенной повнимательнее, читаться в ее буковки слова и предложения, которые вам сами подскажут, что они являются неповторимым произведением единого и всемогущего автора. Мы хотим рассказать вам об уникальных свойствах творений Всевышнего Аллаха, демонстрирующих нам безграничную мудрость, силу и знание Создателя.